Turmuşqa 10 ming odam aksiyasында qatnашучыларны башкарма комитет жетекчисинин социаль мәдәни мәсьәләләр буенча орынбасары Марина Бадретдинова сәламләде. Менә шушындый матур акция белән тәбрик итәбез. Чөнки инде кен матур, табигать матур, искиткеч, geçmişlik kor yoğunluğu, җил исми, барысы да безнең өчен, менә әйтеп китләр, сәламәт яшәү рәвеше, ул инде бүген безнең бик мөһим. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Россия пенсионерлар берләшмәсенең мөслим бүлеге җитәкчесе Рөстәм Шәрипов өлкәннәрне бәйрәм белән тәбрикләде. Медицина хезмәткәренең хәер фатихасын алып, өлкәннәр акцияга старт бирде. 20ләп райондашыбыз 5-6 километр араны җәя үтте. Возрастная категория наших граждан сегодня примут участие в этой акции. Называется акция «10 тысяч шагов к нашему здоровью». И, конечно, как руководитель пенсионного фонда я не смогла тоже остаться в стороне и решила тоже пройти вместе с ними вот эту территорию, которая, ну, наверное, прибавит нам немножко здоровья. Мен бу бәйрәмгә, бу мероприятиегә бик теләп килдем. Һәрбер мындагы булган мероприятиеләргә катнашырга тырышам. И шуның өчен менә бүгенге күп килгән апалар, абыйлар белән бергә шулар белән күңел ачырга язсын. Нигә 10 мең адам дигән сорау туарга мөмкин. Әлеге сан беренче тапкыр 1964 елда Токиода узган җәйге олимпиададан соң телгә алына. Олимпиададан соң адым өлчәү җайланмалары шагомерлар сатуга чыга. Шагомерны уйлап тапкан табиб кулланган калорияларны яндыру өчен көненә ничә адым үтәргә кирәк булуын санап чыгара. 10 мең адым дигән стереотип бөтен халыкның фикерен үзгәртә. Безнең өлкәннәребез тик утырмыйлар, өйдә генә утырмыйлар алар. Менә Скандинавия йөрүе белән дә шөгыльләнәләр. Бик күпләре кыш көне чаңгыда шуабыз. Һәм дә әле тагын безнең бер кружок түгәрәгебез бар, йога түгәрәге. Анда да йөрибез РДК клубка. Мин булай да һәр көнне таяклар белән спорт комплекста түгел, стадионда йөрим. Үзебезнең сәламәтлекне үзебез кайгыртмасак, кем кайгыртыр? Шулай булгач, обязательно йөрергә, активрак булырга. Җәяү йөрүне системалы көн саен башкарырга кирәк. Йөргәндә арка туры, куллар ирекле булырга тиеш. Дөрес сулау мөһим. Һаваны борын белән алабыз, авыз белән чыгарабыз. Җәяү йөргәндә сөйләшү ритмны боза. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.